Монда барса да шын дәрестәге кебек укучылар урынына волонтерлар укытучы ролендә Казан педагогика коллегияты студенты Юлиан Альшрапов. Бу дәрес аның өчен имтихан. Ул уңышлы узса гына сынау тапшырылган дип санала. Экзаменнар авыр булмады. Бәлки без әзерләндек. Без WorldSkills паспорт өчен бирәбез экзаменнарны. WorldSkills стандартлары буенча бу күрсәтмә имтиханны студентлар махсус белешмә алу өчен тапшыра. Әлеге документ аларга эшкә урнашканда ярдәм итәчәк. Булачак профессионалларга бәяне экспертлар бирә. Күрсәтмә имтиханнарга уздыру өчен барлык шартларда тудырылган. WorldSkills сәбәпләренә туры килә барысы да студентларны хәзерлеге бик әйбәт. Бу бүлмәдә булачак башлангыч сыйныф укытучыларын сыныйлар. Узнать с вами, какие окончания имеют именно прилагательные. Бирдә барса да мәктәптәге шын дәрес кебек. Укытучылар да укучылар да бирдә, әмма укытучылар ныграк борчыла чөнки беренчедән алар имтихан тапшырса, икенчедән аларның дәресләрен камераларга төшерәләр. Анна Репцова дулкынланса да сиздермәскә тырыша. Укытучы булу аның балачак хыялы. Думаю, что у меня все получилось. Минем үземә дәрес яхшы узган кебек тоелды. Сез үзегез дә карадыгыз бит. Ничек соң? Түбән Каманың нефтехимия һәм нефть эшкәртү коллегиятендә дә шушындый ук имтиханнар узды. Монда булачак лаборантлар һәм эретеп ябыштыручылар үз осталыкларын күрсәтә. В прошлом году я сдавала демонстрацию. Мин күрсәтмә имтиханны узган ел тапшырдым. Ул синең теоретик кына түгел, практик белемнәренең барлыгын да сөйли. Ребята волнуются. Егетләр бераз дулкынлана, монда имтиханны беренче тапкыр тапшырабыз. Җитмәсә, алар 3 төрдә эретеп ябыштырырга тиеш. Моны һәркем дә булдыра алмый. Түбән Каманың бу коллегиятен быел 19 лаборант һәм 13 эретеп ябыштыручы тамамлый. Аларның эш урыны табу проблемасы килеп чыкмас мөгаен. Илгиз Шәкүров, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.